Яңа театраль сезонда тамашачылар өчен нәрсә карау мөһим түгел, ә иң мөһиме алар өчен залдан артистларны сәхнәдән карау. Битлекләрдә яңа театр сезоны башланды, әмма ачылыш көнендә эмоциялар барыбер иң якты булды. Тамашачылар бу көнне шатлыкларын яшермәделәр. Ниһаять, алар тере тамаша күрә алдылар. Оештыручылар куркынычсызлык чараларына зур игътибар бирделәр. Залда тамашачылар аз түгел, әмма социаль дистанция үтәлгән. Артистларга бу чикләүләр берничек тә комачаулый алмый. Уйнау рәхәт. Минем ул гомердә шулай мин үземне шын күңелдә менә шундый активный иде, русча башлый, активный дип чувств үземне менә тотам инде. И менә бу рольдә мин үземне тоже шулай ук тотып уйнарга тырышам. Минем бармакларым иректе. Бу фантастик хикәя авыл яшьләре, әкияти урман ияләре, шүрәлеләр белән танышудан башланып китә. Драматург иҗат иткән шүрәлеләр Тукайның урман ияләреннән һичшиксез аерылып торалар. Киресенчә, спектакльдә алар кешеләр тормышына милләтебезнең сафлыгын, сабырлыгын, тәртиплелеген, матурлыгын саклаучылар булып килеп керәләр. Туфан Миңнуллинның «Җан кисәгем» әсәрен сәхнәләштерү режиссерның күптәнге хыялы була. Бүгенге көндә духовность белән бездуховность сорашты, сәм бер инде кимәлгә барып җитәрләр икән дигән сорау белән куйдым инде. Һәм ул безнең моны шүрәлеләр, бу безнең ата-бабаларыбызның рухы. Бу елны театрга Оренбургның Ростроповичлар исемендәге сәнгать институтын тамамлап 2 яшь артист килде. Аларның берсе Рита. Театрда әле 2 ай гына эшли. Образга керергә аңа әкиятләр ярдәм итә. Мин карадым опера «Лесная сказка» дигән шүрәле. Карадым аларның пластикасын, ничек үзен тоталар, һәм укыдым татар халык иҗатын шүрәлеләр турында. Тибайский колледж искусств тамамладым, Башкортстанда театральный бүлекне, театральный отделение. Үзем тумышым белән Оренбургской областьтан, Орскийдан булам. 2 ел эшлим, и 2 ел эчендә беренче зур ролем. Шүрәле ул тамашачыларның яраткан һәм кечкенәдән әниләре сөйләгән әкият. Шуңа да артистларның уйнавын күзәтү алар өчен мавыктыргыч. Ләйсән Булатова театр иҗаты буенча булачак педагог. Сәхнәдә ничек актерлар эшлиләр, ничек алар сөйлиләр, бик кызык миңа. Мин үземне уйга алам и һәм сәхнәдә күрсәтәм. Кайчан мине укытучылар сорасалар, менә булай ишетсәң, мин менә ул спектакльдә мин менә алай итермен дип. Менә шул булыша, шуңа күрә күп театрларга, спектакльләрне карарга тырышам. Ноябрь һәм декабрь айларында театр яраткан тамашачылары өчен тагын берничә премьера әзерли. Антон Финкның пьеса буенча эшләнгән «Иремне яхшы кулларга бирәм» дигән комедия. Аны мин куйдым. Ул шулай ук безнең бу айда премьера булачак. Тагы да бер спектакль әзерлибез, анысы инде балалар өчен. Шулай ук бу 2 премьерадан тыш киләсе елга 3 олылар һәм 1 балалар спектакле куярга планлаштыралар. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Татарлар.